Нишгар ауылы. Яңы еллар хайры белән килсен. Күңелле булсын. Саулык теләсен белән тиргәсен. Мен каян гына башлыйм икән. Исемнәр. Исемем минем Минзифа. Минзифа. Это борынгы исем. Бик матур исем бит инде Минзифа. Бер вакытны бәләкәй чакта бездән сораганда сез каян килдегез? Без үзебез Ташкентта Токмиякада торабыз дидем. Мин. Менә үзебез Ташкентта Токмияка районынан чыкканбыз. Салаватта. Башкортстан. Так что барыбызда авылдашлар, барыбызда илләр инде. Нәрсә дип әйтим инде? Яңа елда барыбызга да исәнлек, саулык, тазалык, байлык, бәхет, шатлык, тәүфик, акыл, зиһен Даим Тәгаләм безгә китерсен. Моны ни диделәр бит инде? Шишка елы. Дуңгыз елы. Мин бит инде ул. Минем туган ел ди. Минем туган елым бит инде. Нишләтемсең инде? Барыбыз мусулман телендә елым соңын саза инде. Ярар без дикий кабан булырбыз, дикий